Selam, benim ismim Ferhat. Hazır kila Ferhat, hem video tasma alıp kila. Selam. Nerse gidin indi Ferhat. Ferhat, uğramda bir jey. Var Ali, sen de jeygi kiyimlerini giy. Oho, mına hazır şap. Başlık. Siz şın hokkey fanatın kurganıgız var mı? Emine bu abzı, şın hokkey fanatı. Turgut! 10 minut tagın Turgut! Akbar Şipyan! Bu abzı Akbar şın uterer özünne. Ой, ничего себе, тагын тигилер тагын. Кана тагын просмотр ясаган балалар. Ой, что еще не нравится? Что еще не нравится? Что еще не нравится? Сәмс, кыяр нишләп шундый кыйммәт? Что еще не нравится? Менә Морозов үтә, Зариповка пас бирә, һәм Зарипов бәрә, һәм гол! Ой, душман была бытса. Голны кертте Данис Зарипов. Молодец. Давис, молодец, малыш. Молодец, Давис. Ләкин безнең әле 10 минут кала. 10 минут. 10 минут. 10 минут. 10 минут. Bu minutqa 1 yıl bulup sanalayın bizga. 1 yıl. Әфәрин бу абзыйга. Менә ул шын җанатар. 10 minut bağlı. Biz бөтенебез ял итәргә яратабыз. Кемдер менә булай ял итә. Ләкин безнең балалар бездән үрнәк ала. Һәм аларның үзләренең дә children party-лары уза. О, монда real true егетләр. Ләкин онытмагыз. Безнең балалар бездән үрнәк ала. Фәрхәт, менә шын ир кеше булыр өчен нәрсә кирәк? Ну, беренчедән iPhone кирәк. Кыйбат. Ну, алайса кызлар, онысы да кыйбат. Алайса инде матай. Менә онысы дөрес. Менә бу малайда шын ир кеше булырга җыенган. Дустын да үзе белән алган. Ой, дусты төшеп калган. Ләкин үзе дә җыракка китә алмаган. Фәрхәт, син Евровидениене карадыңмы? Карадым. Алексей Воробьев? Шипшиков. Воробьев. Менә дигән чыгыш ясады. Сез беләсезме, җиңер өчен аңа нинди җыр җырлыйсы калган? Күзләре синең кара күзләре Беләсезме? Хәтта безнең American Boy Лёша Шипшиковтан 100 тапкырга әйбәтрәк татарча җырлый. Афарин сәхифәсе. Безнең кунакта Америка җигете булды. Ул татарча җырлады. Хәзер киресенчә. Һәм бүген безнең кунакта Рөстәм абый Минниханов. Рөстәм Минниханов абый, исәнмесез? Нихлисең инде монда тишек, яу инде, я. Тишек. Рөстәм абый Минниханов бүген безнең Афарин сәхифәсе Корык. I and we all of the Republic of Tatarstan are very proud of you all and hope that Zenit Kazan will be champions again next year. Рөстәм абый, инглишчә шәп сөйләйсез. Шәп. Ничек Фәрхәт, син ничек уйлыйсың? Шәп бит? Yes, I am very good. Сез күргәнсездер инде, без ярыш игълан иттек. Рәхмәт сезгә, дуслар. Шундый күп матур рәсемнәр. Хәзер без сезгә иң ошаганнарын күрсәтәбез. Фәрхәт.
Карыйлар әниләр һәм әтиләр. Алданма. Фәрхәт һәм Фәрхәт. Карыйлар балалар һәм әбиләр. Бабайлар. Фәрхәт һәм Фәрхәт. Карыйлар бөтен кешеләр. Фәрхәт һәм Фәрхәт. Карыйлар роботлар, гаишниклар, урыслар, татарлар, башкортлар, марилар, уйгырлар, американ бойлар. Фәрхәт һәм Фәрхәт. Карыйлар безне Әхмәт һәм бөтен дөнья. Рәхмәт сезгә, дуслар. Ты думаешь, это реально записывался?